Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз, хөрмәтле подписчикларыбыз. Бүген безнең театр өчен бик мөһим көн. Бүген безнең театрыбыз үзенең 32нче сезонга ишекләрен ача. Һәм шул уңайдан без дә үзебезнең тур эфирларыбызны башлап җибәрергә булдык. Һәм бүгенге тур эфирыбызның кунагы Татарстанның халык артисты Камалиев Илфат Дамирулла. Исәнмесез, Илфат абый? Исәнмесез, Альмина. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, барыгызга да кайнар сәлам. Ничек хәлләрегез, ничек кәефләрегез сезнең? Әйбәт, кәеф күтәренке. Менә Алла бирсә, үзебезнең 32нче сезоныбызны ачып җибәрүгә менә әзерләнеп ятабыз. Аллага шөкер. Барысы да әйбәт, яхшы, кәефләр яхшы. Менә сезнең ачылышы ниндирәк форматта уза икән сөйләп үтсәгезче? Ниндирәк форматта үтә дисезме? Без менә хәзер яңача бара дип әйтим соң инде массовый үзебезнең күләмдәге форматта яңа юнәлешләр белән менә Алла бирсә артистлар да менә фаеда ниндидер бер чыгышлар ясаячак. Мин үзем дә менә шәхсән шунда катнашам. Барыбыз да инде катнашабыз, Алла бирсә. Һәм шунда безгә бер пычмак бирделәр, шунда утырабыз да инде. Килгән кунакларны каршы алабыз. Һәм анда безнең белән фотода төшәләр анда. Фото күргәз. Фото күргәзмә була. Фотозона була. Дөрес әйтәсез. Менә инде гомумән әйткәндә, бүген кичке сәгать 6-да әле гафу итегез инде, шундан соң ниләр була? Тәбрикләүләр була сәхнәдә. Котлаулар була, гафу итегез. Шулай итеп, безнең инде бүген сәгать 6-да кичке булачак сезон ачылышына багышланган бәйрәм. Аның кысаларында булачак фото күргәзмәләр, шулай ук фотозоналар, шулай ук сату алу эшләре барачак. Шулай ук инде тагын балалар белән интерактив булачак. Һәм инде туган авылыннан тәмле күчтәнәч, кыймаклар, чәй булачак әлбәттә. Әлбәттә, барысы да булачак. Шуңа күрә без сезне бүген көтеп калабыз. Көтеп калабыз. Барыгызны да җыйнаулашып килегез, гаиләләрегез белән килегез, барыгыз белән дә килегез, барысын да каршы алабыз, Алла бирсә. Бик күңелле булачак. Бик күңелле булачак. Безнең былтырда шулай торып күңелле генә башланган иде. Менә Алла бирсә бүген инде тагын да күңеллерәк булачак. Алла бирсә. Менә инде җәмәгать бүген безнең менә шулай итеп без Илфат абый белән әңгәмә булачак һәм шуңа күрә дә инде без шул вакытта уйнатачакбыз безнең Йомры баш дигән спектакльгә. Чакыру белән. Менә бу. Һәм бу чакыру кемгә эләгә дип уйлыйсыз? Илфат абыйга кайсыгыз күбрәк сорау бирә, яисә кайсыгыз иң кызыклы сорау бирә, шул кешегә инде аңардан булачак чакыру билеты. Сораулар булачак дисезме? Сораулар булса, Алла бирсә, шуңа күрә сез аны бирегез. Чөнки бу Йомры баш спектакле хәзер инде барысы да билетларны алырга гына тора. Моның премьерасы качан була иде? Премьерасы булачак моның 10 октябрьдә булачак. 10 октябрьдә. Алла бирсә, бик чакыру безнең 11 октябрьгә. Һәм сезнең сорауларыгызны көтеп калабыз. Илфат абыйны сайлап булачак сорауларыгызны. Иң кызыклысын. Бик кайнар сәламнәрне тапшырам. Менә барысын да тәп итәм. Шусы килегез безнең бик әйбәт спектакльләребез. Алла бирсә, килегез әле. Чөнки бөтенләй үзгәргән кебек, менә үзебезнең ниебездә атмосферада үзгәрде. Сферабызга башкача безнең креативны бара безнең театрыбызда. Төрлесе бар бездә. Төрле жанр классикадан алып креативный шундый рок-н-ролл спектакльләрдә дип әйтим соң инде, поп спектакльләрдә. Барысы да бар бездә. Менә ниһаять менә бу Йомры баш безнең поп спектакль дип аталырга мөмкин инде. Шундыйрак жанрда. Шуңа күргән сорауларыгызны көтеп калабыз. Менә инде монда Миләүшә Хисмәтуллина язган. Менә Масай бирүгез турында. Алдан кычкырган кебекнең башы авырта дигән. Дөрес әйтә. Шуңа күрә менә ул минем гомергә ни булып калды инде. Нәрсәле ул? Дәрес булып калды. Дәрес булып калды. Шуңа күрә көн шулай дип әйтәм. Не говори гоп, пока не перепрыгнул дип. Кара әйтеп булмый. Пока не перепрыгнул дигән. Хәзер Зиннәтуллина Фирүзә апа безнең шәп Илфат дигән. Тырышабыз. Безнең Фирүзә Аллага шөкер бик талантлы артистка. Алла бирсә, аның былтырда юбилей булган иде. Без аның белән спектакльдә катнашабыз. Нинди әле? Мәхәббәт күгәрченнәре дигән спектакльдә. Любовь и голуби да без аның белән бергә уйныйбыз. Хәтта үбешәбез. Ладно, яра. Менә шулай армиядан кайттым мин, армияга киттем. Мен армияда булганда безнекеләр укып бетерде.
Бұл болды где-то 93-93 жылда алар шығып кетті. Мен қайттым 93 жылы, декабрьда қайттым да. Шундан соң інжелер мынау Фирузелер курсына әлектім. Мынау Фирузелер. Фирузе, сәлем. Вот алар курсына әлектім. Һәм дә инде шундан соң теге Шамил абый белән бергә укыган курслар күбесе неге Тинчуринга әләкәм. Хәтта мин ни белән Зөләйлә белән укыдым, Зөләйләне, Ләйсән белән, Мәхмүтова. Алар менә ниде шуларны күрергә дип. Мәхмүтов хәзерәк гашык та булып бергән иде. Шуны күрергә дип, неге очрашырга дип, неге барган идем. Тинчурин театрына. Тинчурин театрына бардым. Кычаклаштык инде. Сәлам, кайттым дим инде. Шулай дим. Аларның как раз спектакльләре бара иде. Вакытта бик матур спектакль куйган иде. Рәшит абый Загидуллин Фигароны куйган иде. Шуны карадым. Һәм дә инде кем әле анда тагын Шамил белән укыдым мин Фәрхетдинов. Ул анда эшләүче инде, тоже артист, ведущий артист. Һәм дә менә шул Шамил әйтә инде. Илфат, син әле нигә бар ди? Шундай театр бар ди тагын. Хабибуллин театр бар ди. Студия бар ди шундай. Бар әле, анда Рушания эшли ди, Рушания шунда ди. Мин сораштым да инде, кемнәр тагын безнекеләр, кемнәр ди? Рушания шунда ди, шул театрда ди. Шундан соң киттем мин Рушанияны күрергә инде шул театрга. Ул элек ниде Островскийның дворында урнашкан иде ул. Шунда килеп җиттем мин, как раз кич вакыт, кыш көне иде инде. Мин январьда җырлыйм бит инде. Сез тыңлыйсызмы, Альбина? Мин сезне тыңлыйм. Нормально, скучный түгелме? Мин сорауларны карадым. Менә шуннан соң мин аны белән очраштым, Как раз алар нигә дип выездга дип чыгып баралар. Автобусга утырып баралар. Анда Фәрит абый да чыгып килә, мәрхүм җаным. Менә основатель менә бу театрның основателе чыгып килә. Шундан соң Рушания әйтте, аны белән дә кочаклаштык. Нихәлләр. Әйдәле безнең театрга килде, эшкә килде безнең театрга. Тукта, мин укыйм бит әле, әлме укыма, диплом юк дим. Әйдә булсаң, укырсың да эшләрсең дә ди. Что, дидем дә, икенче көнне килдем мин. Килдем дә Фәрит абыйга әйтеп куйган инде, Фәрит абый яхшы каршы алды. Молодец, достым, әйдә дип. Мен әйтәм, минем диплом юк. Ничего, булыр. Стипендият булырсың ди. Стипендият булырсың ди безнең театрда ди. Шулай иттереп, мен көндез укый башладым, кич белән репетицияларга йөрдем инде. Акчаны күп алай идем инде. Батасын угача иде. Шуннан соң мәдә ясап бирде ул миңа. Бар иде вакытлар. Дурак чаклар бар иде, жүләр чаклар бар иде, конечно. Әлбәттә. Менә кадерен белмәдек шул, кадерен белмәдем. Бер караганда, яра, ансы не инде. Вот шундай күңелле вакытлар иде. Шунда Нурый абый белән танышып инде, анда артистлар ни иде, бер 11 артист иде инде алар. Аларның чынлап та яшь малайлары юк иде, бер яшь малай булган, ул армияга киткән булган инде. Шуның урынына мине керттеләр инде аның рольләренә. Иң беренче спектакль минем анда уйнаган, как раз анда шул репетиция ясап ята иде. Фәрит абый кырларым, тугайларым, Туфан Миңнуллинның. Анда Альфред деген агроном, яшь агрономны уйнадым мин. Нурый абый председательны уйнады, төп рольдә. Шуннан соң анда Халида апа да уйнады. Вот. Менә шул. Алар уйнады. Мин инде яшьне уйнадым. Яшь агроном. Бандит, шундый типа бандитский инде. Эшләми торган килә дә инде. Үзең генә күрсәтеп китә инде. Бер кайчан шундый хәлләр булганы булдымы? Мәсәлән, спектакль барышында сез үзегез чагыласыз, мәсәлән, рольдә үзегезне күрәсез. Роль сез ул. Шундый менә хәлләр булганы бармы? Кем белән тәңгәл киләсез? Андый бармы гомумән? Альбина, тагын бер хат калды. Сез үзегезне күрәсезме? Шундый хәлләр булганы бармы? Бу бит мин дигән. Бар. Кара, менә дөрес әйтәсез, менә сез әйткән, менә үземә вакыт алдым инде, икенче тапкыр сорап инде, шул вакытта уйлармын дип уйлаган идем, что-то таба алмыйм. Менә шул агроном, ул агроном бик әйбәт уйнадым мин аны. Үзем бит инде мин бик тәртипле малай. Ярата идем отрицательный рольләрне уйнарга инде. Шуларны сорыйм, чөнки кире рольләр анда нирәк, нәрсә дип әйтим сиңа инде.
төрле төскә кирип була инде аларда. Күбрәк яратам, менә булай гына әйтергә яратмыйм мин, менә булай әйтергә яратам, шулайрак әйтергә яратам. Үттереп, менә шундый экспрессивный, шундый гомерический әйберләрне, Ага, аңлашыла. Элек менә шулай ярата идем яшь чакларда. Хәзер ничексең? Хәзер менә классика күбрәк тартыла инде. Классикага тартыла, үзебезнең халыкчанлыкка тартыла. Менә сез Корея театрында эшләгән дәврдә күпме спектакльдә катнаштыгыз үзегез артист буларак? Корея театры безнең исемне алды 7нче елны. Шул елдан бирле дип әйтәсезме? Гомумән алабыз. Байтак рольләрдә катнаштым мен инде, байтак рольләрдә. Элек инде әнә шул менә шул чырларда эшли башлаганда Фәрит абый бит инде мине алгач бит инде шул агроном кырларым тугайларымда катнашып, шундан соң безнең театрыбызга Ринат абый килде, Аюпов. Ринат абый, кстати, инде минем остазым дип әйтергә була. 90нчы елны Шамил абый белән бергә алар укытуны алып бардылар. Шуңа күрә Ринат абый белән 90нчы елдан бирле таныш. Һәм дә инде ул менә безнең театрга килеп шул вакытта бик кенә матур спектакльләр куйды. Аның берсе Башмагым, шунда куя башлады ул Башмагым, Мәкер мәхәббәт. Имбресе менә шул Мәкер мәхәббәт. Һәм ул аның белән шул спектакль белән ул аның преддипломный спектакле ул вакытта Щукин исемендәге югары училищеда, мәктәптә укый иде ул. Режиссерга. Шул төп рольләрдә катнаштым дип әйтәм инде. Шундай. Бик күп спектакльләр куйдың шул дәврдә. Элек. Хәзер характерный рольләрне күбрәк яратам инде. Дигәндәй. Вакыт үзе белән бардыгыз гәрәде. Аңлашыла. Нәрсә дип әйтим сәйдә? Без сезне беләбез бит инде шулай актер буларак кына түгел, без сезне режиссер буларак та беләбез. Менә сезнең үзегезгә ныграк спектакльләрне Пейте из кружки. Безнең Корейского театра. И будете счастливы на все века. Озакламый безнең Корея театрының логотипы белән мерч булачак, төрле сату алу әйберләре булачак, шуңа күрә дә инде. Рәхмәт итегез, ул безнең бүген театрыбызда да булачак шушы әйберләр. Тиздән безнең сайтыбызда да күрерсез. Тиз генә кечкенә реклама. Һәм инде без тагын әйтеп үтәргә кирәк, сорауларыгызны көтәбез. Билет сезне көтә чөнки. Илфат абый. Әлбәттә. Сезгә ныграк Илфат абый уйнарга ашыймы, яисә куярга ашыймы спектакль? Мен күбрәк уйнаргадыр инде, чөнки үзем натуры буенча артист мин. Артист. Һәм дә инде спектакльләрне куйганда да актерский спектакльләр күбрәк куярга яратам инде, күбрәк артист чыксын дип инде. Булай режиссерскийларга үземнең әзрәк күбрәк ни кирәктер инде, белем дә кирәктер, әзрәк практика да кирәктер инде. Анда эш кирәк, анда җаваплылык кирәк күбрәк. Мин үзем әзрәк җаваплылыгым 50-50 генә инде. Шуңа күрә шул инде. Әгәр дә мөмкин булса, әгәр дә әмер булса җитәкчеләрдән, әйдә Илфат, давай, менә моны куй дисәң, мин анда 100% баш аяк белән кирип китәм инде. Миңа ул нидә була? Уйларга азыкта. Сезнең иң яратып башкарган ролегыз нинди роль кайсыз? Шул бик күп спектакльләр арасында. Барысы да байтак инде алар име. Әллә ничек инде башка рольләрне обижать килмәй инде. Килмәй. Шулай да күңелегезгә яткан иң якын. Мин элек уйнаган идем. Мин Гоголь спектаклендә Качкарев ролен уйнаган идем. Мин бик яратып уйнадым аны. Бик кызыклы ролем иде ул минем. Менә шул эксцентричный, шундый подколесине өйләндергә тели инде ул. Әгәр дә белсәң, женитьба дип атала инде. Гогольнең женитьба дигән бер өйләнү дигән пьеса бар. Пьеса бар. Шунда Качкарев ролен уйнаган идем. Шуны хәтерлим. Күп кенә спектакльләрдә инде тагын менә бу әлеге менә хәзер бара торган спектакльләрдә уйнарга яратам инде. Әйбәт рольләргә. Сезгә инде сез уңайдан Любовь и голуби да. Габдуллин Илнар сезгә сәлам әйтә. Илфат абый, ты супер, ждем гостя Чаллы башында дигәннәр. Габдуллин Илнар дигән кеше бәлки саны үзегез беләсез. Окей, Чаллыбашларга сәлам. Бик әйбәт, бик мәрхәмәтле, бик яхшы. Иҗади яктан менә дигән
дірілеп тұрған халық анда. Көптен түрлі гастролларыңыз да узып кетті бит инде. Нәрсе кетті? Шаллыда гастролларыңыз да. Йо, бұл Шаллыбаш деген бұл, име? Шаллыбаш бұл екінші бір. Шаллыбаш деген ба бұл? Шаллыбашында деген. Шаллыбашында. Аха. Anladım. Şallıbaş degen oğul var hele. Ben şularga selam etip yatam. Tüylerine selam şallarga da. Ansa обязательно. Обязательно. Şallıbaş degen oğul, ol neydi o? Hazır aytam. Qara sen, neyge kirasın ana? Yaramısın biz sana yaşarız değil mi? İskatçılığı güzel, neydi rayonga kirerli Şallıbaş. Yazıcı veririz sizin de eğitirip zanı. Новошишминский район. İrfat abiga haber etiririz. Hem de yine Şallılarga обязательно. Şundan da Şallılarga koynar selam. Şallıda yaşavçı tuğanlarıma koynar selam. Çünkü Şallı mena bik yakın. Çünkü men anda 6 yıl işlep gittim. 6 yıl işlep aldım yani. Hem ondagı muhterem artistlarımızga, insaf abilarga, Bulat abi, Rafiq abi, barısında da koynar selam aytasım kelege. Lüs apalarga, Rafil abilarga, потом ne yani özüm bilen birge okugan şagirdlerim nilerime indi. Neydi? Studentçilarında birge okugan, anda benim bilen birge okugan artistlar işleyindi. Alar indi arası yani dileylen mi? Milevşe, Alsu, Çulpanga barısına da koynar selam. Şu vakitlarda, şu minutlarda. Adaşıma İlfatqa da. Mene sizge mında sırav keldi. Agar da siz artist bulmasanız kim bulur ediniz degan? Mene bilesizmi? Mektepte okuganda men bek ko'p professiyalar yollaysa kelgan edi. Artist deb o'ylamaydim endi men, nima? Shundan so'ng sочинениялар yozaydik bit endi. Ладно, yara, ansa so'ngidan nima? Menim harbiyda bo'lasi keldi. Harbiy bo'lasi keldi. Летчикта bo'lasi keldi. Потом, ko'pisi bo'lasi keldi endi, nima? Shundan so'ng dальнобойщикта bo'lasi kelgan edi. Shundan so'ng sочинение yozganda әнеге айттым да мен, нәрсе сойлырған, нешілерге екен деп, дегеш, әне айтайын де, олым сен артист болырсың дей. Артист бол дей. Артист болсаң дей, бүтін профессияларына өзлер нейтесің дей, өнеп шығасың дей. Жейіп шығасың барсың. Шылайтыр көмектендірді де, шылайтыр бірлештірді де, мен сочинениялы yazған ем. Мен ортист болам деп, ортист болам деп жазғанды келгендер еді. Шылайтыр бітіңіз сіз біздің театр актерығына түгіл шулай кинода да түшесіз, һәм инде өзіңіз де кинолар төшерәсез. Менә шулай ук менә булай караганда сезгә кайсынгырак ошыйсың? Театрда уйнаумы яисә кинода төшү ошыймы? Икесе дә ошый, күбрәк менә соңгы вакытта кинога төшү ошый, әлбәттә. Кинога төшү асы әзрәк массовыйрак дип әйтәм инде, масса күләмлерәк. Мен өзім де кино түсіре башладым не үшін деп, өзіміздің артистларына реклама болсын деп мені. Өзіміздің артистларға реклама болсын деп. Çünkü kafayı тілім eylemей. Қазір айтам. Не бетейін де, гіл Камал театры, Тинчуринларны, артистларны шулай тұрып сайлайлары Біздің театрдан бір кімде жоқ еді. Шуңа görə жоқ, бұлай болмай. Бүтін нәрсені үз қолыма алып. Давай үз қолыма алып, өзімізге чирege керек, өзіміздің артистлар белән дип, менә шул нәрсәдән башланган гамәл иде бу минем. Әлегә көнгә кадәр сезнең ничә фильм төшерелде? Әлегә кадәр 4 фильм төшерелде. Һәм дә инде 9 фильмда үзем төштем. Булай. Бүгенге көндә сез берәр нинди фильм өстендә эшлисезме үзегез? Әйе, берничә фильм өстендә эшлим. Әле менә әйтеп китәс килми, ачасы килми. Алдан сер булып калсын. Әйе, үзебезнең артистлар белән әзрәк менә күп массовыйрак бер фильм төшерәс килә инде. Менә ул пока безнең әзерлек нигендә, уровенендә, этабында. Әйе. Ул Алла бирсә булырга тиеш бим экшн. Алла бирсә куышлар белән, сугышлар белән һәм дә мәхәббәт инде. Барысы да булырга тиеш. Шундай бик үзебезнең артистлар белән. Русча әйткәндә насыщен фильм. Әйе, бер 3 серия булса да бик әйбәт булыр иде. Акчасы булса. Күбрәк булса. Булыр. Шул, менә бу җәй көне без менә минем нидә булмады, отпускыда булмады минем.
Бу елы чөнки отпуск буе без ситкомга төшеп яттык. Менә шуны торган шәхсән килгән, инде ул ничек барып әле. Шуның белән бәхетле мин. Бик каты шатландым. Үзегез ошыймы? Шул вакытта мин Зифа Кадырованың әсәре буенча Сагынырсың мин булмам әсәрендә эшләдем былтыр. Шуны кинога төшерәм дип йөри идем. Ул вакытта татар кинолар белән сөйләштем инде. Тегесе, монсы. Шундан соң ул безнең булырга тиеш иде, тиеш булды да инде ул. Үзбәкләр белән бергәләшеп менә шундый совместный фильм булырга тиеш иде. Мин аны башладым, автор сценарийсы буларак башладым. Мин аны бер 3 тапкыр язып чыктым инде. Башта сериал иттереп яздым, шуннан соң полнометражный фильм иттереп, шуннан соң мин аны урысчага тәрҗемә итеп яздым. Һәм дә инде үзбәк артистларын күбрәк тә катнаштырырлык иттереп инде. Сыңгысында. Һәм дә инде менә шул, шуннан соң бер заман ситкомнар шылтырата. Мин менә шул 2 нидә калдым теге. Мәсәлән, Рубиконда калдым инде, 2 нидә калдым. Нәрсәне сойларга. Ситкомнар белән мин договорны төзеп куйдым уже. Алар миңа договорны да иттеләр инде. Бу көтелмәгән җирдә менә шундый нәрсә килеп чыкты инде. Булар әзрәк соңарак килеп барды да, шул ук көнгә булар да уже төшерергә маташкан. Шуннан соң мин уйладым да, сайладым мен саны инде. Ситкомны сайладым. Чөнки аларның үзбәк режиссерлары Мәскәүдән килеп без 2 режиссер буларга тиеш идек инде. Шуннан бер капчыкка 2 бүре башы сыймый дип әйтәләр. Шунда уйладым да инде. Ситкомны сайладым. Анда сез инде ролик башкарасыз һәм үзегезгә ошыймы? Ошый, анда мин менә бәлкем менә әйттегез бит әле. Үзегезне күргәнегез бармы дип әйттегез бит. Менә нәкъ менә искә төшердегез. Менә мин анда да үземне уйныйм кебек. Шундый нәрсә дип әйтәм соң инде. Мин анда башкарам филологны. Хәзер укытучы, хәзер анда әби, бабай, аларның кызлары, мин кызларның кияве булам инде. Безнең малай була, ансы театрын үҗәҗән бер егет инде. Әби бабайны уйный мөхтәрәм артистлар, Камал театры артистлары Фирая апа Акбарова белән Илдус абый Әхмәтҗанов. Минем иптәшемне башкара Тинчурин театрыннан Гөлчәчәк, Хафизова бугай. Гөлчәчәк иренең нидер инде аның фамилиясе. Үзем, һәм дә инде Фәрхат исемле бер малай. Хәзер әйтеп китәм. Алла. Не забывайте пить из кружки Кариев театра. Насıl лишний, да? Нормально? Керек, барысы да все нормально. Менә монда менә әйтеп кенә үтәм, Хәзер әйтәм, мине характерын әйтмәдем. Ярый, әйтегез. Сорауга җавап биреп үтик, үткәнче, нинди жанрдагы киноларны яратасыз дип сорау бирәләр. Мин мәхәббәт турында, авыл тормышы турында, халыкчан менә шундыйрак фильмнарны күбрәк яратам, чөнки аларга спрос күбрәк, чөнки Татарстанда үтемле фильмнар менә шундыйрак. Шулар бара безнең татар иленә. Чөнки шул менталитетына карап. Мин менталитетка карап, менталитет безнең пока шундыйрак әле. Пока дип тә шулай булса бик әйбәт ул. Чөнки җанлылык бездән дә бик әйбәт милләт юк ул. Татарлар алга. Шулай дип әйтәм инде. Мәхәббәт турында менә шул халыкчан безнең авылда бара торган, шәһәрдә бара торган. Яхшы. Бер проблеманы чишә торган инде. Шул. Миләүшәнең сорауына җавап кайтарган булса дип уйлыйбыз. Хәзер инде кирәк дәвам итеп характерлар турында сөйләп башлаганбыз. Үзегез нинди характерлы кешесез анда? Фильм барышында. Мин анда шул укытучы филолог мин. Татар теле укытучысы. Менә шул. Мин анда төрле казусный ситуацияларга очрыйм инде. Әзрәк нирәк булам инде. Нәрсә дип әйтим соң? Таркаурак, әзрәк. Шундыйрак инде. Менә үзем инде. Үзегез инде үзегез. Ара, баштан чыкты инде. Шундый тәсидем. Менә кинода төшкәндә бит инде анда барбер дә төрле артистлар җыела бит инде. Менә әйтик, Кариев театр артистлары гына түгел, әйме. Менә шу артистлар белән сезнең гомумән мөнәсәбәтләрегез нинди? Арагызда белән көндәшлек хис фәлән бармы?
Юк инде мен бик шатландым, мен булай менә шул кино гына безне берләштерә, менә шунда кино вакытында бергәләп төшүләр бар. Ул бик кирәкле әйбер. Бик кирәкле сыйфат ул. Әйбәт, менә шул театрларда да менә шундый Мәскәүләрдә күптән бара инде ул, бер театрдан бер театрга күчеп, шулай итеп уйнап йөрүләр. Бездә дә бәлки менә шундый әйбер булачак инде, чөнки яна режиссерларны чакыра башладылар бит инде. Бик кирәкле тәҗрибә. Артистлар да ниндидер тәҗрибә ала, нәрсәдер ала үзенә. Яшьләр бик ярата инде. Андай әйберне. Кирәкле сыйфат дип уйлыйм. Кирәкле сыйфат. Менә рәхәт яшибезгә әйләнеп кайтканда, анда бит гаилә тормышы. Сез үз-үзегезне уйныйбыз дип әйтәсез. Үзегезнең гаиләгез турында сөйләп үтсәгезчә. Кыскача гына. Ярый, кыскача гына без иптәшем белән менә бу театрда эшлибез. Энҗи Камалиева. Энҗи Камалиева белән мин шул армиядан кайткач инде шул энҗиләр курсына эләктем дә инде энҗигә гашыйк булдым. Беренче тапкыр. Шайтырып. Менә шул еллар үткәч инде без ан белән өйләнештек, кавыштык та, безнең 2 кызыбыз бар. Берсе олысына Илүсә исемле, 15 яшь, кичкенәсе Зөбәрҗәт исемле. Олысына исемле минем әни кушты. Кичкенәсенә Энҗинең әнисе кушты. Мен уйлап тордым әйтәм, бигрәк кызыклы факт әйтәм бит инде. Сез бит инде Илфат исемле, хатыныгыз Энҗи исемле. Кызыгыз берсе Зөбәрҗәт, берсе Илүсә. Мен әйтәм, кай карарга булдым сезнең исемнәрегез нәрсә аңлата икәнле. Илфат бит инде ул, димәк, безнең иренең дусы дигән сүз. Шулай дип аталар. Илүсә. Димәк, Илүсә. Һәм инде Энҗи, ул бит инде Җәмчук, ә Зөбәрҗәт ул Изумруд. Мен әйтәм, кайсылары кушкан микән бу исемнәрне әйтәм. Әллә юришлар кушканнар дип уйлап куйдым хәтта. Менә Илүсә дип нәрсә дип әйтәм инде, аның тарихы да бар дип әйтәсем килә инде. Мин чөнки әле өйләнмәгән, шундый буйдак артист булып йөргәндә, збалмышный артист булып йөргәндә инде мин шул бик каты менә ничектер яратып, хисләнеп карый идем парлы артистларга инде. Парлы артистларны. Шулай кызыга идем инде. Мин дә менә шулайрак артистка өйләнәсе килеп, шундыйрак Иләнес килеп бергән чаклар булды инде. Хыялланып бергән чаклар бик күп булды. Һәм дә инде Минзәлә театрында мөхтәрәм артистлар Илүсә апа белән Фәиз абый Бәдриевлар эшли иде. Алар әнинең танышлары иде. Алар бергә нидә Алабугада укыган булганнар икән. Менә һәм дә инде Илүсә апалар нигә килгәндә, гастрольга килгәндә Казанга Минзәләдән алар бездә кунак булгалар иде. Без Булат белән дә, аларның малайлары Булат белән бергә шунда очрашып, тоже уйный идек инде. Без бит инде кичкенәләр, һәм бәләкәйләр. Шунда Илүсә исеме бик матур гына артистка иде ул, апа. Хәзер бик лаеклы ялда инде ул күптән. Сау сәламәт кенә булсын инде. Фәиз абый күптән инде вафат. Менә шул Илүсә исеме ошый иде инде. Әни дә әни минем бик инде кыз булса Илүсә исем ушәле улым дип шулай дип үлер алдына шулай әйтеп калдырган иде. Әни минем вафат тоже. Вот шуннан килеп чыккан нәрсә инде бу. Үземә дә ошый иде инде. Илүсә исем. Менә инде сез Энҗи апа белән икегез дә артистлар бит инде, ул сезнең гаилә тормышындагы мөнәсәбәтегезгә беренче тәэсир итәме? Икегез дә артист булу, икегез дә бергә эшләү. Әйбәт инде ул, икебез дә әйбәт, гел икебез дә бергә бит инде. Икебез дә түшәкне бүләбез, гастрольга чыкканда бәлкем шунда бергә инде шунда ашарга әзерли ул. Так, нәрсә әйтим. Рәхәтме бергә эшләү һәм бергә өйдә булу? Рәхәт, бик рәхәт. Аның ул бик рәхәт, бик әйбәт ни ул? Гамәл, бергә булу. Рәхәт табы кошылмагыз. Кошым мин нәрсә әйтергә белмим бит әле. Гаиләгездә кем башкамы? Безнең менә бер уртак ниебездә бар иде, спектакль бар, без анда бик шатланып уйныйбыз инде, башмагым спектаклендә бергә катнашабыз. Менә яраткан рольләремнең берсе тагын шул. Чөнки анда Энҗидә катнаша бит инде.
бергәләп менә уйныйбыз да, бергәләп сөйләшәбез, бергәләп политика, сәясәтне тегесен, монсын яңалыкны уртаклашабыз бергә. Шул инде ул әйбәт нәрсә. Кайткач теге көнләшүче хатын булмый бит инде. Белә. Сез көнләшәсез димәк. Юк, көнләшмим. Сездә ул да. Я, мен көнче түгел. Шулаймы ни? Я. Ничек табылы көнләшмәгез инде? Шуңа күрә гел үзен йөртәм, гел кыстырып йөртәм үзен. Шуңа күрә сез бергә. Менә хәзер сирдә ачыкладык инде. Көнләшмә. Илфат абый менә сезгә сорап килгән име? Кайсы актерларны үзегез өчен кумир дип атыйсыз? Мәсәлән? Сезнең кумирларыгыз бармы? Актерлар Бар, арасында? бар. Кемнәр алар? Тагын бәләкәй чакка кайтам инде, име? Кайтыгыз. Андрей Мироновны ярата идем. Шулаймы? Үлеп яратам, әле дә яратам, менә Андрей Миронов артисттан, урыслардан, име? Барында тагын Збруевны ярата идем инде, тагын. Менә шул Андрей Мироновта кызыга идем мин. Аныңча булырга тырышайм. Патрульләрне ярата идем инде шуны. Подражание инде. Подражать идем аңа. Бар иде, нем бар. Гынахым бар, подражать идем. Менә аның рольләрен яратам мин шуны. Үзебезнең артистлардан инде. Инде менә Нурия абыйдан үрнәк алабыз инде. Мөхтәрәм безнең артистыбыз. Нурия абый, аны әйтмичә булмый, Нурия абый яратмыйча булмый. Ул безнең артистыбыз, легенда. Шалла театрында артистларыбыз бар иде. Инсаф абыйлар, Булат абыйлар. Шалла театры әлеге вакытта сезгә сәлам әйтергә кирәк. Әйтәме? Яра, аларга бик зур рәхмәт инде, бик зур сәлам. Алардан менә үрнәк алайдым, бик күп нәрсәгә алардан өйрәндем. Тәҗрибәлекне, үзеңне тотышны, бик әйбәт артистлар Шаллыда эшли инде. Тагын бездән соң. Илеп без алардан соң инде. Яра, бу әйтәм бит. Үкәләштән түгел. Әйтә белмим инде. Яра. Илфат абый рольләрегезне башкарганда берәр кайчан Камал театрыннан Равил абый Шаяфиевны яратам. Шулай. Шул. Тагын бармы яртышларыгыз? Бар, күп инде бар, байтак, байтак. Факат токтабыз инде мана. Токтап Менә Илфат абый, менә рольне башкарганда берәр кайчан сезгә роль бирделәр ди инде, әйме? Үзегезнең принципларыгыздан чыгып уйнарга туры килгән рольләр булдымы? Мәсәлән, сез Мәсәлән, сез инде тормышта андый кеше түгелсез, андый бер каршы, әмма ләкин сезгә туры килә шулай эшләргә. Шундай берләр булган булдымы? Бар, булды. Кайбер яратмаган рольләр дә булды. Асы бар, андыйлар да булды. Инде башкарырга әйбәт яратмаган. Авыр була башта. Шундан соң аның изюминкасын тапкач, җиңеләя, кызык була башлый. Табырга кирәк. Изюминкасын табарга кирәк икән. Менә шундан аны бу тәҗрибәдән килә ул. Ул бит яшь артистлар чыга да инде, не бит инде, сразу, мин әйбәт чыгам да, уйныйм да, и всё. Кулчабыз мен деген кебек, андый нәрсә булырга тиеш түгел инде. Бар, бер роль бар иде, име? Ладно, менә шул яшь чакны әпәт хәтерләп әйтәм инде, име? Хәзер дә бар ул. Ансын әйтмим инде. Чөнки менә примерга туры китерәс килә инде. Дан Жуан Балчыклыда дигән Мансур Гыйләҗевнең шундый комедиясын куйдык без. Менә Шаллыда эшләгәндә. Мен ул вакытта яшь артист бит инде. Шуннан соң мин анда Дан Жуан ролен башкаручы артистны уйныйм. Без Казаннан киләбез бер Балчыклы авылына. Кахар суккан бер авылга инде. Анда балчык йөреп инде. Киләбез дә инде, ите кызга доказывать итәргә тиешбез. Бер кыз безгә хат язган була инде. Мәхәббәт юк ул, мәхәббәт не существует дип яза. Ялганлыйсыз. Без аны доказывать итәргә киләбез инде. Дәлилләргә киләбез. Менә шул төнне киләбез бит инде. Шуннан соң, мин булай торып килеп керә идем дә ушып, булай торып уже ни башлыйм, тәкесендән итәм. Халыкта реакция юк. Менә шул авыр бит, менә тигеләп пешеп бетәсең. Юк реакция. Шуннан соң бер вакыт гастрольгә бардык. Кукмара районына гастрольгә бардык та. Инде спектакль башланырга тора, зритель юк. 3 зритель генә утыра тегендә. 3 зритель генә. Һәм дә алары да Гыйсмәтуллин Нияз дигән артист бар иде, шуның туганнары. Шуннан соң күңелсезләнде бит инде бөтенсе всё борыннарын аска иде. Шуннан уйныйбыз әйдә, үзебез өчен уйныйбыз, репетициядә булыр дип уйнадык без. Шуннан соң мин күңелсез инде, нәрсә инде уйнап торабыз инде дигән кебек, менә шулай чыктым мин. Сәхнәгә, эш кеше өчен. Шулай торып чыктым, әллә нәрсә булып торып кенә.
Әкірінеп кенә чыктым, теге былай тұрып, итігінде реакция болды, кілелер тегінде, нәрсегедір. Шундан соң башка килде. 14-нче спектакльгә ул минем. Истә калды как раз. 14-нче спектакльдән соң аңладым мин образның нинди икәнен, асылын аңладым. Менә шул вакытта гына. Понимаешь? Чөнки төнне киләләр бит, балчыклы авылына арганнар. Кыяфәт шундый. Сумбурный, скучный. Булай торып килеп булмый бит инде. Балчыкны, мен балчыкны итәсең анда, типа нинди. Тоярга кирәк, шулай бит инде. Всё, шулай торып әйтәсең, оф. Нәрсә, каял теге кыз. Теге шундыйрак нәрсә белән кыяфәт белән биткәч, үземчә булдым мен. Менә үземчә кирип киттем менә шул ургайма. И реакция да булды. Кызык киләләр, килә башлады. Шу ишә булса да киләләр, тегеләргә кызык. Ну реакция булды инде, кирәкле реакция үземә. Шулай да уйнау сыйфаты тамашачының санын тормыйдыр инде. Әйме? Шулай да уйнауның сыйфаты тамашачы санын торырга тиештер. Шулайдыр инде. Шулайдыр. Соннан да тора инде, кешедән дә тора. Тора? Кешенең реакциясыннан тора. Реакциясыннан. Кайбер момент менә кайбер артистлар бутала инде, реакция була да инде, алар да үзләренә дә уйлый инде, шундыйрак нәрсә дә була. Бутала, ну әйбәт уйнадым дип уйлыйлар инде. Ну, дөрес тә була кайбер вакыт. Менә сезнең кызларыгыз, балаларыгыз сезнең артист булуга ничек карый, ягъни сез артистларны ничек карыйлар? Алар бик әйбәт карый. Аларга ошыймы? Аларга ошый. Үзләре киләчәк тормышларын театр белән бәйлисезләр килмиме? Ой, әти яни классныйлар инде сез. Ой, рәхмәт дип әйтәләр инде. Сез молодцы дип әйтәләр инде. Чөнки без алар белән гади шулай торып сөйләшәбез. Кызым, все нормально, эшләдеңме? Әйе, эшләдем. Әти, все нормально. Менә шулай сөйләшәбез. Әйбәт кенә җиңел мөнәсәбәтләр. Үзләре кем булырга планлаштыралар? Сезнең берәр тәэсирегез бармы аларга карата? Менә шушы булырга кирәк дип. Юк, тәэсир юк. Әләни тәэсир юк. Үзләре уйлыйлар име? Ну, әниләре бик каты тәэсир итә музыкальный гаҗәт тренерлар, музыкальный училищега. Ай, училище диминде. Школага, мәктәпкә. Музыка мәктәбенә, ие. Алар бик кызыклы, гына матур гына җыри башладылар, шундан соң. Инде чуть эне кысмыйлар инде. Җиннәнәләр бик каты, әниләре бәреп тора. Мин дә әйтәм инде, мин дә түзмәдем инде. Әйдән трекләре юк бит инде, җырмасыннар ди. Юк ди, менә шулай торып тора. Менә бүген дә алар музыкальныйга китәргә тиеш менә хәзер. Әниләр яхшырак булсын дип тырыша инде. Әй. Шуңа да инде яхшы. Менә сезнең кулыгызга Илфат абый алтын балык эләксә, нинди 3 теләк теләр идегез? 3 теләкләргә исәнлек, саулык, акча һәм кино төшерергә. Кино төшерергә. Әйе. Әйбәт кино төшерергә. Шундый Үзебезнең артистлар белән. 3 теләктә каласыз. Әйе. Шундый теләктә Илфат абый безнең тур эфирыбыз инде тамамлана. Һәм инде үзегез тагы да нинди теләкләрдә каласыз безнең тамашачыларыбызга, безнең театрыбызга? Бик әйбәт мөнәсәбәттә, бик яхшы теләктә, җитәкчеләребез бик әйбәт, Аллага шөкер, менә Гүзәл Рәмзиловна җиңен сызганып, менә кайтып эшли башлады безнең театрда. Ял иткәне бармы икән аның, белмим мин аны. Ринат абый белән икесе бергә менә матур иттереп безнең театрны җитәкләп торалар алар. Артистлар әйбәт, спектакльләребез әйбәт. Исән сау булыйк. Әйбәт, матур гына кабатланмас спектакльләр куйык, эшләргә язсын. Бергә тиңгә тиң таянып дип әйтим мен сезгә. Шулай эшләргә язсын. Тамашачыларыбыз күп булсын. Килегез безнең спектакльләргә. Һәм инде моны да әйтеп үтмәй булмый, чөнки тагын бер сорау килде. Нинди конфуз булганы бар эшләгәндә? Аны конфузлар, нинди конфуз? Нинди вакыйгалар кызыклы? Төрле кызыклы вакыйгалар бик күп була инде. Бик күп була. Һәр вакыт ничек әйтим соң? Була. Не, әйтик, мәсәлән, инде Галия Бануда менә уйнаганда ахырында бит инде атырга кирәк.
Я пистолет булмый. Онытып чыгасың. Я пистолетті атмый. Дегені бере. Мәсәле ул. Кырылып бетмәгән була икән. Хәзер миңа эшләргә өйрәнде, менә шундый ситуация, конфузный ситуациялар булды менә. Галия Бану спектаклендә. Дип әйтәм, менә шул искә төштәге. Пистолет бәрмәйле. Инде атам дигәндә булай иттереп, атмый да атмый. Инде фәнистә булай иттереп, нишлим икән дигән кебек инде. Айттыра инде булай иттера башлады. Әзерләнә. Шундан соң янына килдем дә фәнистең пах дидем булай иттереп. Пах дип әйт. Аркасы булай иттертем. Аттым дидем дә. Шундан соң Инде булдаймы? Шундан соң ул җыгылды иде. Шундый конфуз булды. Күп булды анда ишраклар. Яхшы. Искә төшереп бетереп булмый. Бу инде безнең иң актив сорау бирүчебез булды. Хисматуллина Миләүшә бөтен булган сорауларны Хисматуллина Миләүшә бирде. Һәм шуңа күрә дә инде шәһәр билетын сезнең кулдан. Хисматуллина Миләүшә, сезгә акыллым. Сау сәламәт булыгыз. Менә сезгә урыны бармы? Бар. Бар, 2 урында Менә вакытында күрсәтелгән урында бар. 2 урынлы. Җәмәгатегезне, җегетегезне, сиеркәгезне алып килегез, барысын алып килегез. Шулай дип инде без сезне көтеп Безнең калабыз. спектакльгә рәхим итегез, көтеп калабыз. Премьера. Ул безнең унысы көнне булаймы? Йомырбаш. Унысына бит инде. 11 октябрьгә. 11. Премьера башланачак, унысы уже бу сезгә 10 октябрь көненә сезгә чакыру Йомырбаш спектакленә. Һәм без инде сезне көтеп калабыз. Сезнең белән без элемтәгә чыгарбыз. Илфат абый, сезгә бик зур итеп рәхмәт. Безнең белән булганыгыз өчен, вакытыгызны бүлгәнегез өчен. Амин, бик зур рәхмәт инде.